Хәерле иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Идел Кыямов. Горький исемендәге Яшелүзән заводына 125 ел тулды. Ул Россиянең иң ире һәм стратегик яктан мөһим судны төзү предприятиеләренең берсе. Шушы вакыт эчендә биредә 1500-дән артык төрле класслы диңгез һәм елга корабы һәм суднолар төзелгән. Горький исемендәге заводның юбилеена багышланган тантаналы чаралар Яшелүзәндә кичә үткәрелде. Анда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Әгъзам Гобайдуллин Кабат Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләр советы рәисе итеп сайланды. Әлеге карар советның 15-нче съездында кабул ителде. Башта республика президенты Рөстәм Миңнехановка Татарстан шәһәр һәм район җитәкчеләре дигән 3 томлык басманы тәкъдим иттеләр. Китап ТСРның 100 еллык уңаеннан татар һәм рус телләрендә дөнья күрде. Әгъзам Гобайдуллин ассоциациянең агымдагы елдагы эше турында хисап тотты. Съезд беренче тапкыр 2 форматта үткәрелде. Залда фикер алышуларның барысы да туры эфир аша республика районнарына трансляцияләнде. Президент милләт-ара диннәр арасындагы татулыкны ныгыту, рухи кыйммәтләрне саклау, үстерү, православие храмнары, мәчетләр төзүнең мөһимлеген ассызыклады. Киләсе елда Казан Мәрьям ана иконасы соборы төзелеше төгәлләнәчәген әйтте. Рөстәм Миңнеханов Россия президенты Владимир Путинның 2022 елда Идел буе Болгарында ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын тантаналы бәйрәм итү турында карар кабул ителүен дә белдерде. Актаныш районы быел республикада иң күп ашлык җыеп алган төбәкләрнең берсе. Бу терлекчелектәге күрсәткечләрне яхшырту мөмкинлеген бирә. Иң зур чәчүлек мәйданы булган Тамыр хуҗалыгында быел һәр гектардан 40 центнер икмәк җыеп алганнар. Киләсе ел уңышына ныклы нигез салынган. Хәзер җылытылган остаханәдә техник ремонтлау тәмамланып килә. Терлекчелекне үстерүгә игътибарны арттырасы бар әле. Хуҗалыкта узган семинарда район башлыгы да моны искәртте. Мөмкинлекләр җитәрлек, заманча каралтылар, азык эшкәртү цехы бар, тәрбияле белгечләр эшли. Малларның рационын витаминнар белән байытып бирүне оештырырга тәкъдим ителде. Илең турында уйла дип аталган ачык әдәби конкурсның җиңүчеләре билгеле. Бөек Ватан сугышы темасына язылган иң яхшы әдәби әсәр номинациясендә Марат Кабиров, поэзиядә Камил Минхаҗев беренче урынга лаек булды. Исегезгә төшерәбез, бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан тарихи хәтерне барлау, яңа авторлар табу, алар белән даими хезмәттәшлек итү максатында Татмедиа Республика матбугат һәм массу күләм коммуникацияләр агентлыгы Казан утлар журналы редакциясе белән берлектә иң яхшы повестькә, хикәягә конкурс игълан иткән иде. Әлеге иҗади бәйге Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тарафыннан да хупланды. Бу хакта комиссия рәисе Марат Әхмәтов җиңүчеләрне бүләкләү тантанасында җиткерде. Менә шундый чаралар яңаларын ачарга да булыша. Менә күрдегез бит анда мәктәп балалары бар. Хәтта Чувашстан Республикасыннан да, Төркиядән дә безнең катнашкан әдипләр, язучылар, шагыйрьләр дип әйтик булган бит инде. Менә күбрәк җиткерә барсак, ул конкурсның шартларын аны кызыксындыра торганрак итсәк, әлбәттә мин аның гаделлегенә шигем юк үзе. Шул вакытта номинацияләрне төрлеләндереп, төрле дәрәҗәдәге иҗат итүчеләргә туры килә торган итеп, минемчә эзләнергә, үзеңне табарга мөмкинлекләр бар. Илһам Шакиров исемендәге республика премиясенең беренче лауреатлары ачыкланды. Комиссия карары нигезендә вокал номинациясендәге хатын-кыз тавышы өчен премия профессиональ җырчы Резида Галимовага бирелгән. Шул ук номинациядә ир-ат тавышы премиясен Филүс Каһиров алачак. Халыкчан җырчы номинациясендә премия Флёр Шакировка бирелә. Премияләрне тапшыру тантанасы Илһам Шакировның туган көнендә февраль аенда була. Исегезгә төшерәбез, Татарстанның Илһам Шакиров исемендәге республика премиясе вокал сәнгатендә югары осталыкка ирешкән башкаручыларны бүләкләү өчен министрлар кабинеты карары белән быел гамәлгә куелды. Премия 2021 елның 15 февраленнән башлап 2 елга бер мәртәбә тапшырылачак. Татарстан президенты ярдәме һәм татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе инициативасы белән Татарстан китап нәшрияты татар телле урта белем бирү мәктәпләре өчен тематик плакатлар әзерләде. Мәктәп укучылары өчен белем бирү юнәлешләре буенча татарның күренекле фән һәм мәгариф эшлеклеләре сурәтләнгән плакатлар бик кирәкле. Алар арасында дин әһелләре, мәгърифәтчеләр, филологлар, татар әдәбияты классиклары, тарихчылар, медицина, химия өлкәсе, фән эшлеклеләре бар. Һәр плакатта атаклы шәхеснең яшь буынга нәсихәт рәвешендәге канатлы сүзе бирелгән. Шулай ук тулырак мәгълүмат алу өчен Википедиягә юллый торган QR-код та урнаштырылган.
Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен үстерү мәсьәләләре комиссиясе инициативасы белән эшләнгән әлеге эш безнең мәктәпләребезгә барып җитеп һәм инде мәктәп укучыларында ниндидер яхшы тәэсирләр, яхшы фикерләр уятыр дип өметләнәбез. Беренче этапта инде бу 700 мәктәпкә 10 портреттан торган комплектлар тапшырылачак. Инде киләчәктә бөтен мәктәпләргә дә барып җитәр бу эш дип өметләнеп торабыз. Бу проектта берничә дизайн ясадык. Аннары бер вариантны тапшырдык. Менә шундый матур проект килеп чыкты. Бу плакатларны заманча итәргә тырыштык. Милли мультфест Республика күләм балалар кинофестивале Татарстанда беренче тапкыр уздырылды. Ул балаларда татар теленә кызыксыну уяту, компьютер уеннары, кыска метражлы фильм һәм анимация аша рухи, интеллектуаль, иҗади өлкәне баетуга юнәлдерелгән. Байтик сәламәтләндерү белем бирү комплексында Милли мультфест Республика балалар кинофестиваленең профильле сменасы старт алды. Әлеге фестивальдә 7 яшьтән алып 17 яшькә кадәр укучылар катнаша. Конкурс 4 этаптан тора. Финал апрель аенда булыр дип көтелә. Соңгы этапка узган катнашучылар өчен профиль сменасында Байтик лагерендә мастер-классларда катнашу мөмкинлегенә ия булалар. Кинофестиваль Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясендә тәкъдим ителгән иде. Аның төп оештыручысы Татар кино оешмасы. Бу уникаль фестиваль, чөнки әле моңа кадәр бер кайчанда без республикада менә бу балаларны барламадык. Иң беренче чиратта безнең президентыбызга Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка рәхмәт һәм Марат Булатовичка Ахметовка. Чөнки менә комиссияне булдырганнан соң комиссиянең төп максаты ул татар телен саклау һәм үстерү. Шул кысаларына, шул максатлардан чыгып, менә безнең бу фестивалебез беренче адымнар ясый башлады. Монда юкка гына 3 номинация барлыкка килмәде, чөнки анимация ул үзенә күрә бер бик перспектив һәм бүгенге көндә тиз үсә торган бер юнәлеш. Безнең киләчәк бик өметле. Мондый балалар булганда, димәк, фестивальдә татар телендә милләттә безнең исән булачак. Иртәгә шимбә көнне Идел буе төбәкләрендә Татарстанда да кискен салкынаю көтелә. Бу Россиянең Европа өлешендә кабат формалаша торган антициклонга бәйле. Һава температурасы нормадан 6-8 градуска ким булып, термометр баганаларының 16-20 градуска кадәр төшүе көтелә. Казаннан Югарыстанга Идел аша боз кичүе ачылды. Кышкы юл тәүлек буе эшләячәк. Аның буенча авырлыгы 3,5 тоннадан артмаган транспорт чаралары уза алачак. Узынлыгы 3200 метр булган кичү Казан шәһәреннән Югарыстанга кадәр араны 50 чакрымга кыскарта. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән сау булашам. Ял көннәре күңелле һәм файдалы үтсен. Исән-имин булыгыз.